Орша районы элек-электән үзенең көрәшчеләре белән дан тоткан. Бүгенге көндә дә татар көрәше тарихында алтын хәрефләр белән язарлык батырларыбыз бар. Әлеге спорт юнәлешендә уңышлар казанган егетләребезне район башлыгы Илшат Нуриев бәйрәм көнне үз янына җыйды. Алдынгы көрәшчеләргә тагын бер кат рәхмәт сүзләрен җиткереп, бүләк тапшырды һәм бәйрәм белән котлады. Килгән кунакларыбыз барыгыз да шушында күрүебезгә бик шатбыз инде. Безнең район действительно тарихлы район, изле район, зур район. Әргенә сөйләшеп утырдык җитәкчеләр белән. Районыбызда бик күп эшләр эшләнә инде. Бүген төзүчеләр көнендә, физкультурачылар көнендә шуңа күрә көрәшчеләрне җыярга булдык инде бүген. Сез безне быел бик шатландырдыгыз. 3 чемпион бар безнең дөнья чемпионы Хәшәй Димәкчә. Аллаһка шөкер, Сезләр бу сезнең чын тырышлыгыгыз. Бик зур рәхмәт шушындый булганыгыз өчен, тырыш булганыгыз өчен сезнең белән сөйләшеп, күрешеп торабыз инде. Яшьләребез бик батыр көрәшләр булган үстендә. Тренерларыбызга бик зур рәхмәт менә безнең шу хәле яхшы итеп, матур итеп эшне оештырып алып баралар инде. Әлбәттә инде безнең бүгенге көндә теге физкультурага кайтып калганда көрәш турында гына түгел, бәлки инде башка төр спорт төрләренә шөгыльләнгәндә хоккейчыларыбыз бик сөендерәләр. Безнең инде бүгенге көндә футбол буенча уңышларыбыз, волейбол бик яхшы, бүгенге көндә кирип китте, Аллаһка шөкер. Боксерларыбыз бар безнең менә бүгенге көндә Европа чемпионнарыбыз, тайквондо буенча Европа чемпионнарыбыз бар. Шуңа күрә бик матур итеп яшисез. Тазалыкта, саулыкта бер-беребезне хөрмәт итеп, матур итеп, исәнлектә, саулыкта тагы да зуррак уңышларга яшәп яшәргә насыйп булсын сезгә. Бүләкләнүчеләр арасында Татарстан яшьләре газетасы призына үткән ярышта беренчелекне отып, Россия күләмендә беренче урынны яулаган һәм дөнья беренчелегендә чемпион исемен алган Денияр Моратов. Сабантуй журналы призына Россия беренчелегендә чемпион булган Ислам Искәндәров. Татарстан беренчелегендә көмеш медаль иясе булган Илсаф Юсупов. 3нче урынны алучы Марат Хәсәнов. Ялкын журналы призына узган Татарстан беренчелегендә бронза медаль ияләре Дияз Валиәхмәтов, Алмаз Гыбаев, Татарстан Республикасының беренче президенты кубогына үткән республика ярышларында 3нче урынны алучылар Айтуган Хабиб Рахманов, Әмир Валиәхмәтов, Данил Галиев турниры призерлары Илшат Фазылҗанов, Инсаф Мөбәрәкшин, Муса Җәлил истәлегенә үткән Татарстан беренчелегенең көмеш медаль иясе Альберт Сиддиков, Татарстан яшьләре призына үткәрелгән Татарстан беренчелегендә Орша районы командасы әгъзалары Райнур Фәйзрахманов, Илнас Әскәров, Салават Абдеев, Адель Сингатуллин, Ранил Хайретдинов, Ралиф Салахетдинов һәм Артем Петров та бар иде. Физкультурачылар көненең төп тантаналы өлеше Оршаның Үзәк стадионында узды. Рәсми ачылыш кече сәхнәдә барды. Тантаналы чараны район башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Гатиятов ачып җибәрде. Иң матур мизгелләрнең берсе бүләкләү өлеше иде. Ринат Гатиятов һәр бүләкләнүчегә үз бәясен биреп, һәр кайсына аерым рәхмәт сүзләрен җиткерде. Безнең район итне спортны сөючән район, спорт белән безнең Стазларда бик күп менә тренерларыбыз, спортсменнар безнең бик күп районда. Аларга тагын да мөмкинчелек биреп, киләчәктә яшьләрне тарттырып, аларга яңадан-яңа уңышлар, яңадан-яңа үрдәләр яуларга. Бүген көндә инде республика күләмендә дәгән һәм Россия күләмендә дәгән бик күп алдынгы урыннар алып кайттылар безнең укучыларыбыз инде менә спортта катнашучы яшьләребез. Инде киләчәктә аларга тагын да уңышлар, тагын да спортны инде районыбызда киңәйтергә кирәк дип саныйм. Алла бирсә, барысында, Алла бирсә булар барысы да тормышка ашыр һәм барлык шушы спорт белән, физкультура белән шөгыльләнүчеләрне инде мин бүгенге бәйрәм белән тәбрик итәм. Бәйрәм чарасын Орша районы яшьләр эшләре спорт һәм туризм бүлеге җитәкчесе Айрат Хәбиров дәвам итте. Хөрмәтле спортсменнар, хөрмәтле спорт ветераннарыбыз безнең районның активлары, сезне бүгендә бәйрәм белән, бөтен Россия спорт көне белән котларга рөхсәт итегез. Сезгә тазалык, саулык, алдагы эшегездә зур уңышлар теләп калам. Ринат Мансур әйтеп киткәнчә, инде безнең бүгенге көндә районыбызда спорт белән шөгыльләнү һәм спортны үстерү югары нәтиҗәләргә ирешү өчен бөтен мөмкинчелекләрдә тудырган һәм инде мөхиме иң куанычлы безнең бөтен спорт төреннән дә тренерлар бар. Һәм ул тренерлар инде безнең күбесе үзебезнең районнан чыккан, районда үскән егетләр, шул яткар абыйлар үстергән егетләр, тренерлар иң куанычлы шулдыр дип саныйм мин. Тагын бер кат бәйрәм белән сезне.
Тантаналы эрештән соң стадионга җыелган спорт сөючеләр уен мәйданчыкларына таралышты. Мини-футбол һәм волейбол буенча ярышлар узды һәм 2 юнәлеш буенча да район хакимияте, Орча спорт мәктәбе һәм мәгариф учреждениелары хезмәткәрләре командалары көч сынашты.